такие классные вещи здесь есть. Можете прийти посмотреть. Джейге Маналиган. Зря меня мында утыртылар. Похоже, я все это съем сейчас. Особенно Рафаэлла. Поехали на монтаж. Встречайте нового монтажера. Ничек салат получается. Вау! Мой грустняцкий. Урган биту. А ты видео записываешь? Сәлем, влог. Инде блогның иң төп темасына да килеп җиттек, дуслар. Беренче блог чыкканда миңа бик күп сораулар килгән иде. Сез яулыкларны һәм тюрбаннарны ничек бәйлисез дип. Гомумән YouTube'та гына түгел, инде Instagram'да да, ВКонтакте читләрендә дә, WhatsApp'ка да бик күп кешеләр язганнар иде, сораганнар иде. Бик рәхәтләнеп сезнең белән уртаклашачакмын. Һәм инде гомумән әйтәсем килә, шушы яулыкларны, тюрбаннарны бәйләргә миңа Зарина Бабаджанова өйрәткән иде. Аңа бик зур рәхмәт. Һәм инде иң мөһиме, монда бернинди энәсез, просто куллар белән генә җыясың яулыкны һәм бик гади. Мин сезгә хәзер күрсәтермен, аның өчен без барабыз торговый центр Кольцо, анда бар Белла Карима дигән магазин, шуннан мин яулыклар сатып алам. Обычно инде һәм анда эшли минем килендәш Алия. Аның белән дә танышырбыз. Киттек. Алия инде мине көтеп тора. Сәлам. Беренче вариант. Тюрбан дисең дә була, шалма дип әйтәләр. Менә шундый яңа материалдан мин попробую сделать. Бу трикотаж, да? Трикотаж синего цвета. В общем, менә шундый ук. Менә бу икегә бүләбез. Onun şeşinize koyasınız, pучокка. Tam күрсәтәбез. Раз. Монда бер төрле коясыз, озынчасы. Ортка алабыз. Крест на крест. Бәйләмибез. Просто крест на крест. Анда покролетка сидела. Опять крестик получился. Переворачиваем. Получается вот такой узелок. И вайтрикуем. Яулык узелова кудрак будет, конечно. Любой яулык для пособланный. Без ничего, просто живет использовалось. Здесь, естественно, подправляется под себя, все это стабилирует. Кто-то может посвободнее делать, кто-то может посылать. Трикотаж, кстати, очень приятная кажется. Так, камешка, барбида. Камешка, брошка. Камбизана можем.
любой цвет сможете подобрать. Можете белый, который вам нравится. Голубой. Хорис. Hozir men sizga ko'rsataman ikkinchi variant. Второй вариант платья. Tegisi bizning shalvar bilan tunika edi, bunisi ko'ylak. Do'stlar, aytasim kelamunda bek ko'p ko'ylaklar, nikohga, xunaqa kiyib borga, oshlarga borga, в общем, очень много выбора. Qani sizga ko'rsataman ikkinchi variant yovuz bo'ladi. Bunda bizga kerak bo'lgan boni. Biz endi bunda yashil tus soyladik. Siz endi o'zingizning ko'ylagingizga qarab soylarsiz. Ham mana shunday yovliq. Yovliq bunisi endi trikotaj tugul, bunisi хлопок, lyon, да? Так, lyon и хлопок. Mana shunday istovdik. Так. Men hozir kuzgi yonni Siz boshda bonini xotirlasangiz, milliy muzikal premiyada mening yashil kostyumda shulay boni bor bo'lganda fuksi tusini edi. Bonilarning ikki turi bor. Birisi mana shunday splashnoy, ham bor kрестообразный. Bunisi tag'inda интересный. Siz olasiz yovliq. Shulay ikkiga bo'lasiz endi. Mana ikkiga bo'lingan. Bunda qoldirib, o'rin. Shulay одинаково bo'ladi. Shulay интересно. Ham mana shulay расправлять etdi. Har bir yog'ini. Mana bunda sirlari bor. Siz ularni motor ettirib qo'yasiz. Расправляйте. Qarnini qistirasiz, bunda ostan. Hamda ikkinchi yog'ida shulay расправлять etdi. Ustidan mana shulay. Hop. Bunda shulay sirlarini подправлять etib, qistirasiz, bunda ostan. Motor aytasiz, o'zingiz shayinda. Shulay можно azrak посвободнее сделать. Или уже такой. Получается вот такой образ. Do'stlar, bu variantni bo'yningizda ishlab bo'ladi, просто yovliq bilangina. Shunday texnologiya bilan. Ham aytasim kela, yovliq beylav variantlari ular bek ko'p. Siz YouTube kanalına kirib, turli variantlarni topa olasiz. Hozirga men sizga ikkigina variant ko'rsatdim. Ko'pincha o'zim yurtgan variantlarni. Endi kelajakda tog'imda mening biror variant kelib chiqsa, men sizga ko'rsatarman. Так, Aliya, ayda bizga Bella Karim magazin turida ozgina so'ylab ketsang bizning podpисчикларга, qayda chiqqan bu brend, qayda tiktiralar, Qozondag'imi bu magazin? Bizning bренд Moskvada. Bizning Бухгалтерия Москвада тегеле, фабричное все. Тканьларны biz Европадан заказ итәбез, модельләрдә Италиядан да килә. Шулай безнең килекләр бар Москвада. Qozonda менә bir магазин, торговый центр Кольцода. Шулай ук бар Уфада, безнең кибет, торговый центр Планетада. Грозный шәһәрендә, Махачкалада һәм Нальчикта. Шуңа күрә Уфалар, Мәскәүләр, Нальчиклар, добро пожаловать. Безнең кибетләргә хәзер иртәгәдән башлап 30% ташламалар башлана. Шуңа күрә килегез. Самый любимый. Скидкалар, сейллар, матур күлмәкләр сойларга. Никахка да безгә матур күлмәкләр бар. Монда бик күп вариантлар бар. Туйга да көндәлек кәдә кисәгез бар. Матур төрле яулыклар бар. Полностью натуральный яулыкларыбыз. Шерсть, шелк составларында, булар хлопок льон. Менә мондый матур с бижутерия белән яулыклар килде. Менә бу ташлар белән миңа бик ошады. Менә бүләккә дә менә дигән бит бу. Әйе, шундый матур коробочкада натуральный ташлардан ясалган яулыклар. Матур итеп бәйләп тә күрсәтәчәкбез сезгә. Рәхим итегез, килегез. Я рәхмәт Алия, пока-пока. Дуслар, мен сезгә тагын киңәш итәм, диңгезгә барганда, шулай ук тюрбан бәйләргә яисә шалман
Чөнки яулык чәчләрне бик нык саклый кояштан, ультрафиолеттан һәм мин үкенәм моның эше диңгезгә барганда мондай башка килмәгәне мондай әйбернең, чөнки күпме бардым һәм күпме мин янган чәчләр белән кайттым в общем. Аннан соң аны восстанавливать итеп, ул бик авыр процесс. Бауман урамыннан күптәннән йөргән юк. Приветик. Музыкальный привет всему миру, всем хорошего настроения из Казани. И пускай миром правит любовь и музыка. Спасибо. Бұл мен Бауман урамы талантлардан гына тора. Килдек әле без моторым белән на открытие летней террасы. Здравствуйте, Минихановы. Правда, Руслан, то, что во многих ресторанах есть такая вот штука, вот перцемол, да, вот это называется так. Чем он длиннее, тем уровень готовится готовится с любовью. Там все возбуждается сразу. Потому что такая кухня, Руслан готовит с любовью. А что за 21:30 будет такой прям большой, мощный, сочный, вот так же разыграем. Кусок мяса сегодня мы будем разыгрывать. Раздавать анкеты, кто еще не заполнил. Так, ну что ж, все, вращаем барабан, и первый приз на сегодня. Это сертификат на... Приятного аппетита, моторым! Кайтабыз өйгә. Инде яллар бетте дисәк тә була, чөнки иртәгәдән инде безнең эшләр башлана, сабан туйлар сезоны башлана. Вот. Һәм нәрсә әйтәсем килә. Сезгә бу видеоблог ошаган икән, лайклар куегыз. Анда аста колокольчик булачак, шуңарга басыгыз. Сезгә бу киләчәк һәр вакыт минем яңа безнең блоглар булган саен. Һәм инде сездән киңәшләр, һәм инде комментарийлар көтеп калам. Яхшы кайфлар сезгә. Пока-пока.